Китап иң акыллы киңәшчеләрнең берсе. Ул кешегә үсәргә һәм халыкның аңын баетырга мөмкинлек бирә. Һәр кешенең үзенә генә ошаган, яратып укый торган автор була. Алтын балык кызлары да китап укучылар исемлегендә иң беренчеләрдәндер мөгаен. Минем яшьлек серләрем, кыз чагым серләре язылган хатлар. Ояз Гыйләҗевнең әсәрләрен укый башласам, менә бөтен дөньямны онытам. Инде кайберләрен икешәр кат укыдым. Менә үзеннән үзе алып керә дә китә. Мөселман фестивалендә Бибинур спектакле җиңү яулаган иде бит әле. Ул да Ояз Гыйләҗевнең 3 аршын җир, яра, җомга көн кич белән әсәрләренә нигезләнеп куелган бит. Илсия, ул минем якташ, Сарманда туган. Аның Чаллыда да туганнары яши. Язучының нәселендә иҗат дәвам итә микән? Әйдә кунакка барып кайтабыз. Ояз Гыйләҗевне мин 51 елдан беләм. Мин институтта укыганда Ояз Гыйләҗев университетта укый иде. Аларны Тавлин белән Ояз Гыйләҗевне Муса Җәлилне ник безгә укытмыйсыз дигән газеталар чыгарган өчен аларны кулга алдылар. Шуннан соң язмыш мине Оязларның семьясына ташлады. Аның абыйсы Азатка Кәшер авылы Әлмәт районында тормышка чыктым. Ояз бик тырышып иҗат итте. Мин аның иҗатын бик хөрмәт итәм. Ул бөтен әсәрләрен дә безгә язгачтын да безнең яратып укыганны белеп инде. Ни өчендер бөтен әсәрләрен безгә чыккач та безгә бүләк итә торган иде. Бик нык ширләгәчтен мин аның янына бардым һәм соңгы мәртәбә 3 мәртәбә аның авызына су салдым. Соңгы сулышларына кадәр Ояз минем хәтеремдә. Безнең семья укытучылар семьясы билгеле. Оязның абыйсы Азат, ул математик укытучысы иде. Укытучы белән язучының икесе миңа охшаш кебек тоела. Чөнки алар икесе дә балаларга белем бирә һәм балаларны гомумән тәрбиялиләр, хакыйкатьне ачарга ярдәм итәләр. Әгәр карасам, ул бәләкәйдән үк ул Рушания инде язучы булган ул. Без аны белмәгәнбез генә, аңарга тиешле юнәлеш кенә бирә белмәгәнбез. Димәк, укытучы буларак та кайбер кимчелекләр була икән, укытучы булсаң да. Менә моны мин үземнең кимчелегем дип саныйм. Менә шулай итеп, укытучылык ул ничектер тормышта яшәр өчен, кешеләрне аңлау өчен бик зур нәрсә бирә торган профессия ул, укытучы профессиясе. Гыйләҗевләр семьясында күрәсең геналар буенча килә торган ул сыйфаттыр дип уйлыйм мин. Чөнки безнең әти, кайнатам Мирсәет ул Сөләйман мулла малае, әнием Гайса мулла кызы, әти дә, әни дә мулла балалары булганнар. Мулла бит инде ул бик зур алар укыган кешеләр, галим кешеләр бит инде алар. Шул галимнәр семьясыннан чыккан бу укытучылар, шулай ук аларның геналары минем балаларымның балаларына да килгән инде. Безнең гаиләләр бик уралашып яшәделәр. Бәйрәмнәр булсын, төрле очрашулар, гел алар еш кына булып торды. Һәм шул очрашуларның нәтиҗәсе булып тора инде. Ояз абыйдан гел җылы хатлар ява иде. Хәтта минем ишеткәнем бар, Ояз абый ул хатларны икеләтә язган һәм үзенә күчермәсен калдыра торган булган. Менә мин изге ядкар итеп шушы хатларның оригиналларын саклыйм. Ояз абыйның иҗаты белән таныш булуым, аны өйрәнүем һәм аның тәэсире бардыр дип уйлыйм. Мин 50 яшь тулгач, кинәт кисәктән исеңдә була, шигырьләр яза башладым һәм мәсәлләр, берничә кыскача хикәяләр язылды һәм 2 ел эчендә 2 китабым чыкты. Беренче китап Яшьлеккә хат исемле китап. 2008 елда чыкты шушы китап. Кыска хикәяләр, балачак хатирәләре, шигырьләр һәм мәсәлләр шушы китапка тупланды. Китап язганда Ояз абыйның иҗаты гына түгел, әниемнең дә татар теле укытучысы булуы мөһим булгандыр һәм аның тәэсире бар. Ансын әйтә алам инде. Икенче китабым Алмата укышы исемле китап. Бу китапта минем берничә документаль хикәя, шигырьләр тупланды. Китапта шигырьләр минем туган илемә, туган телемә, әти-әниемә багышланган шигырьләр һәм телебезнең исән сау булуын кайгырту шигырьләре, туган якка мәхәббәт,
Ояз абыйның иҗаты аның ташкын кебек, ярсып аккан елга кебек. Минем иҗаты инде ул әкрен генә, талгын гына шилтерәп аккан шишмә кебек тоела үземә. Ояз абыйның образлары гомумән бой телле, җыр телле. Һәм инде миңа калса, Рушания ханым, менә сезнең әсәрләрдә дә шул образлар чагыла, чагылыш таба кебек. Чыннан да Ояз абыйның образлары бик бай. Аларның характерлы шундый образлар. Алар барысы да истә кала. Һәм алар ниндидер яктылыкка өндиләр кебек. Миндә язганда ниндидер аның алымнарын кулланамыдыр, үзем аны сизмәсәм дә. Чөнки шигырьләремне алсаң, мин ул шигырьләремдә бүтән кешеләрнең фикерләрен кабатламаска тырышам. Менә кышларны эретәм дигән шигырьне сезгә укып күрсәтим әле. Кыш озын, салкыны талдырды, кайда яз яшене, яңгыры, күңелнең кушым да җылысын. Күз кыскан кояшның сарысын, күк төсен ап-ачык зәңгәрен, гөлләрнең күбәләк күзләрен, яз рәсмен төшерим тәрәзгә. Оланып иртәләр килгәндә, саф чыкка чыланган үләнгә салават күперен эләмдә. Кышларны эретәм яз белән, йөрәккә яз сулыш өргәнгә. Әниемне котлыйсым килә туган көн белән. Әниебезгә без Кырыштайнык сәламәтлек, үзеңезне сакласын һәм безнең белән бер рәттә, бер сафта янәшә барсын иде. Балачактан сыйынганмын җылы наз кочагыңа. Мөмкин булса, илтәр идем канатлы яшь чагыңа. Йөгерсәң икән болыннан, җыеп ал чәчкәләрең, көтсәң иде үлән чүпләп сары каз бәбкәләрең. Бәгытемә син исәнсең, көмеш юл чәчләреңдә, кодрәтләрем синнән алам. Көч-куәт яшәремә, оппак шикәргә тиңләрлек, юып алган кирләрең. Элеккедәй нурлар сирпи, якты әнкәй күзләре. Умырзая бизи газиз җирне, әнкәйләр балалар гомерен. Таң сызыгы әнкәй карашында, бала булып яшәү кадерле. Әниемә бәләкәй генә туган көне бүләгем бар. Әниемә сиңа шушы муенса, энҗе муенсасы. Рәхмәт, балакаем. Сиңа да шундый игътибарлы булсын балаларың. Сиңа да мәрхәмәт, хөрмәт күрсәтсеннәр. Барлык әниләргә дә шундый ук игътибарлы, әти-әнәләрен хөрмәт итә торган балалары булуын телим. Әйе. Сәлам, Эльвира. Әниләр көне җитә бит. Шуна багышлап, булачак аналар белән дәресләр алып баручы клубыбыз активисты Лилия турында сөйләсәм килә. Шулаймы ни? Ага, ул үзе 4 бала анасы. Менә Рушания ханым, сиңа тагын бер герой. Аның исеме Лилия. Беренче баласын тудыргач, аңа табиблар яңадан бала тапмаска куша. 10 елдан соң үзен җиңеп, психологик яктан әзерләнеп, яңадан бер артлы бәбиләр табарга җөрьәт итә. Бүгенге көндә ире белән 4 егет үстерәләр. Үзе психолог булып эшли, ана булырга әзерләнүче ханымнарга дәресләр бирә. Бәлки әле аңа багышлап та сездә бик тә матур берәр шигырь туар. Әниемнең сүзе иң назлысы, әниемнең эше иң изге эш, әниемнең кулы иң йомшагы, әниемнең йөзе иң яктысы. Тырыш булыр без әни, әйбәт булыр без әни, сине без бик яратабыз, сөендерер без әни. Ку-ку, шәшәк, ку-ку, шәшәк. Шәшәкләү, биләпшәк.
Рәхмәт, балаларым, рәхмәт, алтыннарым. Мин сезне бик яратам. Мин сезнең белән бик бәхетле. Әйдәгез, тәмле итеп хәзер чәй эчәргә. Әйдәгез, тәмләп чәй эчәбез хәзер. Валера белән бүген без Максимны балалар бакчасына илтәбез. Сез улларым график буенча түгәрәкләргә. Тимур сәнгать мәктәбеннән соң Максим белән спорт сарайында конькида шуарга бара. Салаватның бию, безнең әтиегез белән бүген бию көне. Wake up in a city that never sleeps and find I'm a number one, top of the list, king of the hill, a number one. These little town blues are melting away. I'm gonna make a brand new start of it in old New York. Лилиянең өлкән улы Салават 5 яшеннән бию белән мавыга. Зур сәхнәләрдә чыгыш ясый. If I can make it there, I'm gonna make it anywhere. It's up to you, New York, New York, New York. Кызлар, авырлы хатын авырга узган көненнән башлап психопрофилактика белән шөгыльләнсә, бала тапкан моментта ул үзен тыныч тотарга, физик көчләрен дөрес кулланып, сәламәт бала тудырырга көч табачак. Хәзер әйдәгез рәсемнәрне куеп карыйбыз, кемнең нинди матур рәсемнәре булган. Кызлар, менә вот давайте посмотрим работу нашей Светланы. Это, посмотрите, она нарисовала бабочку, и на самом серьезе каждые ваши эмоции вы можете выпускать на листе бумаги. Йөкле хатын үзенең эчке сиземләвен тыңлый белергә тиеш. Үз-үзең белән ярашлыкта булырга безгә табигатьнең көчләре ярдәм итә. Шуның өчен без дәресләребездә һава, су, ут һәм җир куәтенең тәэсирен туярга, аңларга тырышабыз. Шуңа күрә хәзер әйдәгез стаканнарга су салыйк. Тәэсирен шуның суның йотканда тәмен тоеп, әкрен генә ашыкмыйча йотарга кирәк. Хәзер ашыкмыйча гына йотып куябыз. Күзләрне йомсагыз, сезгә эчке тоемнарны сизәргә, тоярга әйбәтрәк булыр. Хәзер суның ничек үткәнен сизәргә тырышып, тоярга тырышып, тыңлап кына куябыз. Әзрәк күтәреп тә карагыз, карагыз, нинди куыклары була. Матурмы, тавышында тыңлап карагыз. Тавышын тыңлаган ишетеләме, ничек рәхәт, су белән дуслашкан кебек булабыз. Хәзер кызлар, кулларыгыз белән суны тоеп карагыз, күзләрегезне йомып кагылсагыз, тоюу хисләре якынрак булачак. Аннары балаларыгыз кебек шаярып су белән уйныйбыз. Бала тудыру теләге көчле булса, балага узган хатынның күңеле бик күтәренке була. Әнием, әниләр көненә багышлап, сиңа сәламәтлек, саулык теләп, шигырь җатлап килдем әле. Яшь чакларны искә төшереп, бәләкәй чакта кебек сиңа шигырь сөйлим. Шибиләр дип түгел инде хәзер. Хәзер әнием бәгърем, бик сагынам сине. Күрә сине кайтып күрәсем. Дөньядагы бөтен матур сүзне сиңа әйтәсем. Минем өчен иң матуры син. Сак яшә якты дөньяда.
Исур рәхмәт, кызым, әнең барын онытмаган өчен, әниләр көнен онытмаганың өчен. Әле генә сабый бала идең, менә инде хәзер үзең 4 бала анасы булдың. Ышанып та булмый моңа. Әллә өмем, әллә төшем инде. Күз алдында тора сабый вакытларың, истән чыкмый үсмер вакытларың, сумка тотып мәктәпкә киткән чакларың. Хәтерлисең микән мәктәпкә кайткачта беренче көнне киемнәреңне әзерләп куй иртәгә барырга дигәч. Нигә көн сайын барасың янда? Мин кабат бармыйм анда дип әйткән идең. Менә инде хәзер мәктәпне бетереп, институтны бетереп, Аллага шөкер, бүген миңа 4 берсеннән берсе матур оныклар бүләк иттең. Рәхмәт сиңа бик зур. Инде балаларыгызны исән сау үстереп, тигезлек белән үстереп, куанышларын күреп, бәхетле, тәүфиклы балалар булсыннар. Синең мине куандырганың кебек, алар да сине куандырсыннар. Һәр көн намаздан соң шушы теләкләр белән сезгә балаларыгызның исән сау булуын, бала хәсрәтләре күрмәвегезне теләп калам. Хытайдан сорыйм шулай дип, кабул итсен инде берүк. Менә шундый уңган булган хатын әни безнең Лилиябез. Илсия, сине дә әниләр көне белән тәбрик итәм. Рәхмәт, сине дә чын күңелемнән котлыйм. Рәхмәт. Аяз абый Гыйләҗевнең шундый бик кызыклы шигъри юллары бар. Кеше гомере бик тигез итеп бүлеп куелган. Гомернең ил өчен, хезмәт өчен, рәхәт өчен дигән өлешләре бар. Инде өлешләрнең иң изгесе ул ата-ана өлеше. Фидания апа, Рушания ханым, сезне әниләр көне белән чын күңелдән тәбрик итәбез. Исәнлек, саулык һәм инде бәхетле озын гомерләр теләп калабыз.